Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Бинаның тышкы торышына да, техник җиһазланышына да карыйлар. Шолда белем бирү учреждениеләрен кабул итү башланды. Мәктәп формасы яки канцелярия товарлары быел бәяләр ничегрәк, баланы тулысынча киендерү күпмегә төшәчәк. Шолда этләр уйнату өчен тагын бер майданчык ачылачак, аны кайда булдырачаклар? Шолда белем бирү учреждениеләрен кабул итү башланды. Махсус комиссия мәктәпләрнең 1 сентябрьгә әзерлеген тикшерә. Бинаның тышкы торышында, техник җиһазланышына да карыйлар. Бу хакта чираттагы материалда җентекләп сөйләрбез. Укушы өстәле химик, биолог яисә физик лабораториясын хәтерләтә. Уку кабинетларына аеруча игътибар бирелә. Балаларга экспериментлар үткәрү өчен бүтән шартларда булдырылырга тиеш. На каждой парте должны быть микроскопы. Дети очень любят выполнять лабораторные работы с использованием микроскопов. Имеются у нас различные модели, различные ткани. То есть дети кладут предмет на стекломикроскоп и рассматривают строение. Махсуслаштырылган кабинетларны башка мәктәп укытучылары тикшерән, бүлмәләрне ничек дөрес җиһазландырырга тиешлеген алардан башка кем яхшырак белсен. Микропрепараты, микроскопы, цифровая микролаборатория должна быть. Вот. Потом влажные препараты, да, вот такие вот, соответственно, чтобы дети могли увидеть воочию, как все выглядит. Башлангыч мәктәптә гадирәк, иң беренче чиратта баланың сәләтен арттыручы уенчыклар булырга тиеш. Куллары арганда, менә шушы банкаларны ачабыз да, массажерларны алабыз. Һәм менә шулай итеп кулга массаж ясыйбыз. Моның эчендә тагын бармаклар өчен бар массажерлар. Менә шулай итеп кияләргә бармакларына массаж ясыйлар. Тикшерүчеләр уку бүлмәләре торышына да игътибар итте, чөнки биредә балалар вакытларының күбелешен үткәрә. Окошечки все целые, никаких трещин нету. Замечательно. Парты. Маркировочка есть по росту детей. Все соответствует. Замечательно. Әлбәттә, кимчелекле яклар да бар, әмма алар уку процессына тискәре тәэсир итми ди мәктәп хезмәткәрләре. Тикшерүчеләр бүген зур эш эшләделәр, мәктәпне яңа уку елына ничек әзерләнгәнен карадылар, тикшерделәр. Мәктәп шактый яхшы әзерләнгән. Бар бәләкәй генә җитмәгән урыннары бар. Ул теге администрациягә, шәһәргә сүзләр түгел, әйтәм, фасад, тагы краска чыккан урыннары. Мәктәптә узган ел табылган кимчелекләрне бетерү өстендә күп эшләр башкарылган. Әйтик, тоткычлар янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренә туры килмәгән. Аларны быел озынрак итеп ясаганнар. Моннан тыш 22 видеокамера урнаштырганнар. Тикшерүчеләр һәр районда шулай 5 мәктәпне карап чыга. Белем бирү учреждениеләре максималь 990 балл җыя ала. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов. Яңалыклар. Яңа уку елы башланырга айдан әзрәк вакыт калып бара. Уку кирәк-яракларын сатып ала башларга иң кулай вакыт. Мәктәп формасы яки канцелярия товарлары. Кирәк-яраклар исемлеге зур, әмма иң беренче чиратта үз киеме кирәк. Быел бәяләр ничегрәк микән, баланы тулысынча киендерү күпмегә төшә. Мәктәп формасы кыйммәтләнгәнме? Лилия Хәбибҗанова ачыклады. В том году мне 30 тысяч ушло полностью. И канцтовары, и так, и так. Быел да 30 мең сумнан кимрәк булмас ди Ольга Никитина. Мәктәпкә киенер өчен улы Матвей белән Минзәләдән үк килгәннәр. Иң беренче чиратта сыйфатына игътибар итәбез ди. Һәм матур да булырга тиеш. Быел яшүсмер 6-нчы сыйныфка бара. 2 рубашки уж, костюм школьный, спортивная, обувь спортивная такая, канцтовары, рюкзак. И так штаны отдельно еще беру, футболки. Әлегә базар һәм кибетләрдә ажиотаж сизелми. Сәүдә үзәкләрендә халык аз. Күбесе караштырып, чагыштырып йөри сатучылар. В основном берут, конечно, длинный рукав, но короткий рукав тоже в жаркую погоду не помешает. Эшмәкәр Илүзә Исхакова шушы көннәрдә генә яңа модельләр алып кайттык ди. Ассортимент киң, күлмәктән алып костюмга кадәр. Ценовая категория Москва из самых дешевых, скажем так, от 2,5 тройки до 5000. Это по костюмам. По рубашкам у нас цена от 500 до 1500. То есть ребенка собрать к школе именно костюм, рубашки, запасные брюки в 10 тысяч можно уложиться. Кызлар блузкасы 1000 сумнан алып, итәкләр 1200 сумнан теләгән кеше заказ ясап тектерә дә ала. Дөрес әзрәк кыйммәткә төшәчәк. Для взрослых девочек 2000 у нас сарафанчики.
сарафанов очень большой выбор. Блузочки 1200 у нас. Мы стараемся цены держать на уровне прошлого года. Примерно на 3-4 тысячи ребенка одеть можно. Аяк киеме алганда да бераз акчаны чыгарып бирәсе була урамда көз кияр өчен аяк киеме кирәк, шулай ук мәктәп эчендә һәм физкультура дәресләренә кроссовкалар кирәк була. Киштәләрдә бүген модельләр күп. Есть дорогие, есть дешевые. Вот есть вот на букве, вот, например, вот они стоят 1800, 1700. Вот кожаные есть 2300. Есть дешевые по 600, 700. Разные есть модели. Все размеры есть. Сейчас к школе все привезли. Все есть. И сандалии, и туфли, и первый, и второй обувь. Инде берничә көннән сатып алучылар саны күбәя башлаячак ди эшмәкәрләр, шуңа күрә алар алдан ук әзерләнеп куйганнар. Кайбер товарлар атнага хәтта 2 тапкыр кайтартыла. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолда жыллык шилтәрләре таушалган хәлдә, су торбалары да яңартуны сорый, әмма барысы да акчага барып тоташа. Финанслау җитәрлек дәрәҗәдә түгел, торак коммуналь хуҗалыгы торышы турында башкарма комитет җитәкчесе сөйләде. Шолда тарифлар буенча Республика дәүләт комитеты утырышы узды. Теманы Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Бүген җылылык шелтәрләре 45%-ка таушалган. 375 километр озынлыктагы торбаларны алыштыру сорала. Шуларның 200 километрдан артыгы 20 еллык торбалар. Әмма җылылык шелтәрләрен яңарту өчен тиешле финанслау булырга тиеш. Узган ел 22 километр торбаны алыштырсалар, быел 10 километр гына планлаштырыла. Бу бик аз, ди шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе. Если в 2020 году было 270 повреждений, то в 2021 году оно увеличилось до 323, рост 19%, что отражается на комфортных и безопасных условиях проживания населения и надежности потребителей города. Айрыша магистраль торбалар начар хәлдә, Чаллы халкы микрорайоннар белән җылысыз калырга мөмкин. Су торбалары белән дә шул ук хәл. Тарифлар буенча дәүләт комитеты утырышында инвестиция программасы кимчелекләре турында да сөйләделәр. Алар гадәттә җиһазлар кыйммәтләнүе белән бәйле. Основные проблемы, возникающие в исполнении инвестиционной программы, это так же, как вот ты, как КА-16 говорил, это изменение стоимости оборудования объектов, материалов, что приводит к увеличению стоимости объектов. Или деньги одни и те же, у нас объектов просто меньше и меньше становится. Просто удивляемся, российское оборудование кратно увеличилось. Не импортное, а российское увеличилось кратно. Что побуждает, непонятно. Чаллы җылылык шелтәрләрен яңартуга инвестиция программасы буенча 556 миллион сум бүленгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 65 миллион сумга әзрәк. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләрбез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Шолда этләр уйнату өчен тагын бер майданчык ачылачак. Аны Ярбуе паркында булдырырга ниятлиләр. Хисегезгә төшерәм, этләр майданчыклары 27-нче комплекста һәм Гренада паркында бар. Монысы 3-нчесе булачак. Владислава Федорова шайлы кушаматлы эте белән көн сайын Ярбуе паркында йөрергә ярата. Тик этне гел бәйдә тотарга мәҗбүр ул. 2 яшьлек Макмайның йөгерәсе, уйныйсы килә ди хуҗасы. Шуңа күрә дә тиздән урман янында хайваннарны уйнату өчен майданчык ачылуына сөенеп тора. Нужна, потому что собаку надо все-таки выпускать с поводка, чтобы она побегала. А дети люди, и дети велосипедисты, и, конечно, ее не отпустишь так просто. Вот. А там спокойно она сможет забегать и с другими собаками пообщаться. Ярбуе паркын хәзер чистартып, этләр майданчыгы ясарга әзерлиләр. Тиздән биредә хайваннарны уйнату һәм дрессировкалау өчен җайланмалар уйнаштырачаклар. Моннан тыш киләчәктә кинологлар консультацияләр дә бирәчәк ди белгечләр. Площадь участка идет 800 квадратных метров, рассчитан на выгул и дрессировку собак. В данный момент мы делаем очистку территории от небольших засаждений, кустарников, оставляем в основном только толстые, старые деревья. Зур булмаган агач куакларны тример белән кисеп, балталар белән чабып чыкканнар. Чүп-чарны чыгару өчен берничә йөк машинасы кирәк була ди эшчеләр. Шуннан соң табырларны чыгып чыгаруга керешәчәкләр. 30 августка этләр өчен майданчык тулысынча әзер булырга тиеш. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Бу сізге жеткіресі соңғы мәғлүмәті біздейді. Мені Лилия Гатин сіздің білім сау болашам, мүсәні мен болығыз. Челны, встречай! Цирк «Коллизиум». Шоу «Львов и тигров». Приходите, смотрите и восхищайтесь. С 13 августа по 4 сентября. ТЦ СМ, 65-й комплекс, 0+.